иртә, дуслар, без шундый көзге иртәләрне матур гына, кызык кына күңелле генә башладык. Бүген рубрикада безнең Диләрә Зиннатова. Сәлам. Диләрәгә шундый кызыклы бирем әзерләдем. 30 секунд эчендә ул тиз арада барлык сорауларга да Т хәрефенә башланган сүзләр белән генә җавап кайтарга тиеш була. Син әзер булсаң, без башлап карыйбыз. Әйдәгез, башлап карыйк. Башладык. Халыкка дәрсе гыйбрәттер. Театр. Яшүсмерләр ролен уйнаучы актриса амплуасы. Травести. Театрда актерлар коллективы башкача ничек атала? Труппа. Дөрес. Сәламәтлеккә зур зарар китерә. Белмим. Төтүне дә була әле аның. Тирәк. Сәламәтлеккә зур зарар китерүче. Ана Карлсонның иң яраткан ризыкларының берсе. Тәмле татлы. Шәмнәр белән. Шәмнәр. Торт. Әйе, сәхнә астындагы бүлмә. Триумф. Аяк синонимы. Таяк. Аяк, юк. Ярар. Нәрсә бөгелеп торса да йөрәк өзелеп тора. Нәрсә бөгелеп торса да йөрәк өзелеп тора. Талы. Дөрес. Инглизчә, русча, татарча, төрекчә, булар барысы да Тел. әйе. Т хәрефенә башланган 3 сүз әйтеп бир. Тиле, тилмерә. Тиле дигән сүзне әйтеп өлгерде. Хәерле көннәр, хөрмәтле тамашачылар. Без сезне үзебезнең театрга көтеп калабыз. Рәхим итегез. Сау булыгыз, дуслар. Пока-пока.